Хайырлы көн укучылар. Бүгінгі дәрісіміздің темасы компьютер презентациясы. Халық алдында ясала тұрған көп түрлі чыгышлар ешкіна күрсәтмә материал файдалануны таләп итәләр. Моңа ихтыяж фәнни конференцияда доклад укылганда, яңа техник эшләнмә яисә товарның яңа түрен тәкъдим иткәндә, эшләнгән проект турында отчет биргәндә һәм башка күп төрле очракларда туарга мөмкин. Элегрәк әлеге максатларда ватман кәгазенә плакатлар ясалган, аннан соң проекцияләүче техника, слайд, проекторлар барлыкка килгән. Соңгы вакытта андый күрсәтмәлек ысулларын компьютер презентацияләре алыштырды. Презентация сүзе күрсәтү дигәнне аңлата. Гадәттә, компьютер презентациясе өчен компьютер экранын аудиторияга эленгән зур экранда чагылдыра торган мультимедиялы проектор файдаланыла. Презентация видеоряд кадрлар эзлеклелеге белән тавыш рәттә яздырылган тавышлар эзлеклелеге кушылмасыннан гыйбарәт. Мультимедиа технологияләр мөмкинлекләре күбрәк кулланылган сайын презентация нәтиҗәлерәк була. Презентация слайдлар эзлеклегеннән тора. Аерым слайдта текст, рәсемнәр, фоторәсемнәр, анимация, видео һәм тавыш булырга мөмкин. Презентациялар эшләгәндә кагыйдә буларак слайдлар арасында гиперэлемтәләр урнаштырыла. Шунлыктан слайдларны эзлекле рәвештә бер-бер артлы гына түгел, ә мәгънәви бәйләнешләре буенча ирекле рәвештә карап була. Мәсәлән, презентация тәгъдир ителүче материал турында гомуми мәгълүматтан һәм аның төп бүлекләре исемлегеннән торган слайдтан башланырга мөмкин. Исемлекнең һәр пункты гиперсылтама, гиперссылка. Докладчы тышкан белән гиперсылтамага читтеп, презентацияның теләсә кайсы бүлегенә күчерергә мөмкин. Әгәр гипертекст технологиясен презентацияның текст булмаган элементларына карата куллансак, гипермедиа дип аталучы системалар классын табарбыз. Гиперэлемтәләр графика һәм тавыш элементларына куела алганлыктан презентация гипермедиа системасы булып тора. Мәсәлән, тышкан төймәсе белән тарихи ядкәр сурәтенә чирттерсәк, ул ядкәр турында тулы мәгълүмат булган слайдка күчү башкарылачак. Нинди презентациялар буласын? Оештыру күзлегеннән караганда, презентацияләрен 3 төргә бүләргә мөмкин. Интерактив презентациялар, сценарийлы презентациялар, эзлексез башкарыла торган презентациялар. Интерактив презентациялар компьютер һәм кулланучы арасындагы диалог. Сценарийлы презентацияләрне слайдларны күрсәтү белән алып баручы докладчы идарә итә. Интерактив презентацияләрне карап китик. Бу очракта презентация белән кулланучы идарә итә, ягъни ул үзе мәгълүмат эзли, аны күрсәтү вакытын, шулай ук кирәкле материал күләмен билгели. Мондый режим мультимедиа презентация формасында ясалган укыту формасында шөгыльләнүче укучыга хас. Айрым гына эшләгәндә мультимедиялы проектор таләп ителми. Барлык интерактив презентацияләрне уртак сыйфат берләштерә. Алар вакыйгалар белән идарә итәләр. Бу ниндидер вакыйга тышкан төймәсенә басу яисә тышкан күрсәткечен экрандагы объектта урнаштыру булганда җавап итеп тиешле гамәл башкарылуын белдерә. Мәсәлән, тышкан белән картина фоторәсеменә чирттергәннән соң, әлеге картинаны ясау тарихы турындагы хикәя сөйләнә башлый. Сценарийлы презентацияләрдә слайдларны күрсәтү белән алып баручы докладчы идарә итә. Мондый презентацияләрдә экран буйлап йөзүче титрлар, анимациялы текст, диаграммалар, графиклар һәм башка сурәтләр булырга мөмкин. Слайдларның тәртибен, шулай ук һәр слайдны күрсәтү вакытын докладчы билгели. Презентациядәге видеорядларга комментарийларны да ул укый. Сценарийлы презентацияләрне докладчы үзе әзерли. Презентациянең әлеге формасы укучыларның уку һәм укудан тыш эшчәнлегенә киң кулланыла. Эзлексез башкарыла торган презентацияләрдә кулланучы белән диалог күз алдына тотылмый һәм алып баручы да булмый. Мондый үзеннән үзе башкарыла торган презентациялар гадәттә төрле күргәзмәләрдә күрсәтелә. Презентация әзерләү этаплары белән танышыйк. Бирелгән темага презентация әзерләүнең түбәндәге этаплары бар. Сценарий төзү,
Программ чараларының кулланып презентацияны ясау. Һәр слайдның эчтәлеген һәм алар арасындагы бәйләнешләрне алдан уйлап куярга кирәк. Шуңа күрә теләсә кайсы презентацияның нигезен үзара бәйләнгән слайдлар системасы рәвешендәге схема тәшкил итә. Шуның белән укучылар темабызның теория өлеше тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.